ушақ әлі сүнмәді. Меңа сториста, инстаграмда гел жіберіп тұралар шундай видеоларны. Айдаманнар, аланнар бірге гитара білән алып, әлігі жырны бик еш жырлылар. Һәм мин моңа бик шатмын. 5 минут ішінде язылған жыр, достлар, қушылып жырлағыз. Мин туйдым ғайбәтләрдән, мин туйдым қарашлардан, хисләрем нәфрәт белән тулган. Берни күрмим, берни сизмим, йөрәгем бәргәлләнә. Нигә күңел икеләнә, нигә күңел икеләнә. Син ышанма матурым, син ышанма матурым. Бергә булыйк дисәң кеше сүзләренә. Син ышанма матурым, җаным. Син ышанма матурым. Син туйдың ғайбәтләрдән, син туйдың қарашлардан, хисләрең нәфрәт белән тулган. Бары сине яратам, бары сине яратам, җаным. Тик син ышанма матурым, тик син ышанма матурым. Син ышанма матурым, син ышанма матурым. Бергә булыйк дисәң кеше сүзләренә. Син ышанма матурым, җаным. Тик син ышанма матурым. Рәхмәт. Ышанмыйша яшәргә ярамый, ышаныгыз һәр вакыт. Якты киләчәккә ышаныгыз, туганнарыгызга, дусларыгызга, сәләткә ышаныгыз. Бу һәр вакыт безнең янәшәбездә һәр вакыт. Мәхәббәт көченнән дә олырак көч юк. Хәзер якыннарыгызны кочаклагыз да бергәләп кушылып җырлагыз, яме? Күпме дөньяда кайгылар, күпме дөньяда хәсрәтләр. Беркем кирәкми, берни дә тормай, аерым үткәрелгән чаклар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин ышанам кайтыру бергә чаклар. Мин ышанам килеру узган вакытлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка.
Күпме дөньяда бәхетләр, күпме дөньяда шатлыклар, bir kim кирәкми, берни дә тормый, аерым үткәрелгән шаклар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин ышанам кайтыру бергә шаклар, мин ышанам килер узган вакытлар. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин яратам сине, мин юксынам сине, яши алмам синнән башка. Мин яратам сезне, мин юксынам сезне, яши алмам сездән башка. Рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сәләт, рәхмәт сиңа. Ислам. Әйе, мин монда. Рәхмәт, Илназ абый. Теләсәгез тагын җырлыйм. Без рәхәтләнеп, ләкин безнең тагын әле бар берничә артист, без аларга бу сәхнәне тапшырабыз. Әйдәгез, дуслар, алкышлар куегыз әле, шундый смайликлар, алкышлар, кызганыч, без сезне ишетмибез, ләкин әйе, или гитара смайлиге куегыз. Бик зур рәхмәт, Илназ абый. Афәрин, менә шулай. Әйе, хәзер шулай. Зур рәхмәт, күрешербез, дуслар. Алла бирсә күрешербез. Илназ абыйга бик зур рәхмәт. Әгәр дә ашаса, без әлбәттә сездән көтәбез күп кенә комментарийлар. Һәм инде без дәвам итәбез. Безнең сәләтле фатирник дәвам итә. Беләсезме? Мин бүген көн дәвамында комментарийларны укыдым. Үземдә берничә комментарий яздым. Һәм күп кенә комментарий күрдем. Карина Апатсойның бүген туган көне дип. Туган көнең белән дип барысы да язалар. Шуңа күрә мин дә кушылам, сәләт дөньясы да кушыла. Карина Апатсой, сине туган көнең белән котлыйбыз. Афәрин. Һәм инде күп кенә мәгълүмат, безнең интеллектуаль турнир узды. Һәм инде миндә бар нәтиҗәләр. Әйдәгез башлыйк. Али апа, син миңа булаша аласыңмы нәтиҗәләр белән? Ялгышмасам, синең бар нәтиҗәләр. Интеллектуаль. Димәк, 3нче урын интеллектуаль турнир. Сәләт Саба 3нче урын, котлыйбыз сезне. 2нче урын интеллектуаль турнир. Имәнкәй аланы. Һәм инде чемпионнар 1нче урын шундый онлайн интеллектуаль турнирда Иске Казан аланы. Котлыйбыз. 1нче урын Иске Казан. Сәләт Иске Казан, сез афәрин, сез молодцы. Гомумән сез барыгыз да молодцы. Без котлыйбыз җиңүчеләрне. Сез барыгыз да афәрин. Һәм инде Аня апа, Борис абый, сезгә шулай аерым рәхмәт. Борис, вам отдельное спасибо, что вы были сегодня вместе с нами, если вы еще до сих пор нас смотрите этот концерт. Димәк, концертыбыз дәвам итә. Әгәр дә сез безне карыйсыз YouTube-та, куегыз лайклар. Безнең анда 320-330 лайк. Әйдәгез 400 лайк булсын. Кемнәр әле лайк куймады YouTube-та, куегыз лайк. Без көтәбез. Һәм инде безнең программабыз дәвам итә. Берничә мизгелдән безнең булачак туры эфир булачак. Вена шәһәреннән мультимузыкант, җырчы, композитор, танылган битбоксер, кызлар арасында дөньяда беренче бишлеккә кергән Айгүл. Кемнәр Arts Биләр форумда булды? Куйгыз күбрәк лайклар, монда ишетәм. Мондагы студияда булган кешеләр дә анда булды. Һәм инде сез булсагыз Arts Биләр форум, куйгыз берәр инде смайлик, без күрербез. Димәк инде сез Айгүлне беләсез, аның музыкасын ишеткәнегез бардыр. Әмма дә ләкин берничә мизгелдән, берничә минуттан без бергә аны ишетербез.
Димәк, көтәбез, чөнки Вена шәһәре белән сөйләшәбез. Мин менә бу якка күчим әле. Мөмкин булса микрофонны әз генә менә шулай куям. Сәл кешеләр әйдәманнар, сәләтле фатирник безнең дәвам итә. Тагын бер кат әйтеп китәм. Безне карыйлар ВКонтактеда, безне карыйлар Инстаграмда һәм безне карыйлар Ютубта. Без сезнең комментарийларыгызны күрәбез, укыйбыз, күзәтеп торабыз. Рәхмәт сезгә. Сез бүген гомумән бик актив. Шуңа күрә сезгә күп рәхмәтләр, сезгә афәрин әлбәттә. Һәм инде әйткәнемчә, әйдәгез 400 лайк булдырыйк әле без Ютубта. Көтәбез. Һәм инде безнең фатирник берничә мизгелдән дәвам итә. Без Вена шәһәре белән хәзер керәбез элемтәгә. Димәк, менә миңа монда шылтыраталар. Әйе, мин күренәмме? Димәк, тоташабыз берничә мизгел, дуслар. Әйе. Йоу! Здравствуй, Гюль. Ты меня слышишь? Ты меня видишь? Я тебя тоже прекрасно слышу, но, к сожалению, не так Хорошо пока вижу. Чуть-чуть подвисает картинка, но я надеюсь, вот, ты замахала руками, я тебя увидел. Прекрасно. Как дела? Все отлично, Ислам. Как у тебя дела? У меня тоже классно. Ну, скажи, как тебе как творческому человеку самоизоляции, карантин на пользу все-таки пошла или наоборот? На самом деле ничего не поменялось, потому что, мне кажется, я готовилась к этому годами, и я сидела просто дома невылазно, и ничего не поменялось на самом деле для меня. Я как работала большинство часов дома, так и работаю. Конечно, не хватает концертов. Вот. Это единственное грустное изменение для меня на данный момент. Ну вот сейчас будет, кстати, твой концерт, да, он будет в онлайн-формате, возможно, чувствуется тот фидбэк, который есть на реальном концерте, но тем не менее, нас очень многие смотрят, все пишут комментарии, лайки, надеюсь, ты это будешь чувствовать, а мы с удовольствием послушаем. Да, я, конечно, это буду чувствовать. Супер. Пожалуйста, тебе слово. Спасибо. Поехали. Rolls through my head, takes me away. I don't know where everything ends and where I begin. Too high or deep, it's just not here. As no more before, you too tired to flow. As no more before, you too tired to flow. As no more before, got them in the road. Out of my sleep into purple trees. Аңым буенча ялан аяк сәяхәт кылдым. Шул чак үземне чын-чынлап ирекле хис иттем. Аңым миңа көтелмәгән сүрәтләр бүләк итә. Мин аларда үземне танып алам. Тик аларның мине кайда илтәчәген белми идем. I just close my eyes, so much more to it since I've never seen that technology. Left out of the room, like my flowers bloom. Forest in the sphere, floating in the air, tripping in my head. I wonder so long, yeah. I wonder so long. Шулай ялгызым йөргәндә миңа һич тә куркыныч түгел. Мин очам, күңелемә чумам, шунда югалам, гашыйк булам, өйрәнәм. Минем тирәмдәге һәр нәрсә җанлы, сулый һәм балкый. Моңа кадәр буларны ничек күрмәгәнмен. As no more before, you too tired to flow. As no more before, you too tired to flow. As no more before, got them in the road. Out of my sleep into purple. I'm awake, on my way. Who I am, reach no end. I'm alive, everything is in front of my eyes. I'm awake, on my way. Who I am, reach no end. I'm alive, hey. I'm alive.
Тағы да үтімлірек, ешірақ, мен тирәюндәге һәр нәрсә һәм үз-үзем белән үзлексез якынлык хисетия башладым. Бер мизгел икенчесенә охшамаган, миллионлаган хәрәкәт вакыйгалар барышын алыштыра. Һич шиксез бу башкаларда да була, әмма инде бер кайчан да хәзерге мизгелләр кабатланмаячагын шул чак төгәл аңладым. Вакыт юк иде. Мин суларга кирәклеген дә оныттым. Аңым буенча ялан аяк сәяхәт кылдым. Мин монда мәңгелеккә кала алыр идем. Тик барыбер сине анда очрата алмадым. Я слышу ваши аплодисменты. Итак, вторая композиция будет с моим лучшим другом, моей луп-машиной. Сейчас я вам немножко расскажу о ней. Так, мы ее ставим сюда. В общем, это такая машинка, которая позволяет мне записывать мой голос и битбокс. Тем самым я могу создавать треки, не используя ни единого инструмента. Итак, я вам покажу, как это работает. Дайте буквально мне 2 секунды. Итак, любой трек можно начать с голоса. Он у меня немножко предзаписан, небольшая фраза. Слушаем. Мне нужно записать второй голос поверх этого голоса. Готово, записано. Теперь нужна перкуссия, и это мой битбокс. Записано, прекрасно. Теперь бас. Прекрасно, теперь войс перкуссия. Трек почти готов, нужна бочка. Are you ready, Salat? Let's go. Трек готов, можно танцевать. Tell me about the Lord, I think I'm ready to listen. So much more of it now than it has been in my system. My heart is open, I return to my senses, as if I've forgotten, but now I remember, but now I remember, but now I remember, but now I remember. Ooh, you open me that, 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 you open me that. Show me the picture you see, your endless goal fighters. Now it's the perfect time. Show me the way, but the limit. In front of my eyes, you put your horizon. I was a little bit lost, but now I can find it. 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 Ooh, you open me that. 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 Salat, я вас не слышу. You open me that. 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 Вот такой вот трек у нас сегодня вышел, и мои соседи, как всегда, рады этому. И надеюсь, что вы. Вот.
Йоу! Йоу! Йоу, спасибо, Айгуль, спасибо большое. Спасибо В общем, вам тут я большое. слушал параллельно тебя, читал комментарии, половина комментариев, какая у тебя крутая музыка, половина комментариев, какая крутая ты сама. Большое тебе спасибо, что ты Спасибо сегодня... огромное, да. Подписывайтесь на мой канал, Инстаграм, и давайте встречаться онлайн. Да, По крайней мере, обязательно сейчас. Инстаграм, YouTube-канал Айгуль, там очень много классной музыки. Я думаю, что если вам понравилось, то вы обязательно должны это сделать. Большое спасибо тебе. Спасибо И вам. Спасибо. Удачи. Спасибо. И тебе удачи. На связи была Айгуль, она была из Вены, кстати говоря. Ну а мы продолжаем. Без давам итәбез, сәләтле фатирник давам итә. Монда миңа әйттеләр, менә интеллектуаль турнирның нәтиҗәләре тагын бер кат. Иске Казан беренче урын, Имәнкәй икенче урын, ә менә өченче урында безнең ике алан, Саба аланы һәм Рухият аланы. Шуңа күрә менә шундый безнең ошибочка китте. Менә ике алан өченче урында Саба һәм Рухият. Котлыйбыз сезне. Котлыйбыз сез, Афарин. Без инде дәвам итәбез. Сәләтле фатирник. Тиздән без 400 лайк җыябыз YouTube'да. Идегез активрак дусларыгызны эфирга чакырыгыз. Һәм инде киләсе артистларны мин сезгә игълан итәм. Биредә безнең Arts Биләр форум. Кем Arts Биләр форумда булды белә? Музыка юнәлеше җитәкчесе, Шикләвек музыкаль проекты авторы һәм җитәкчесе, Россия күләм һәм халыкара вокал конкурслары һәм фестивальләре лауреаты Yummy Music бәйсез музыкаль лейблы артисты Зарина апа Вильданова биредә. Һәм инде бик тә сәләтле музыкант, гитарист Ренат Рисмятов биредә. Шуңа күрә сездән алкышлар, смайликлар, алкышлар, без сезне тоябыз, без сезне ишетәбез дип әйтсәм дә була, һәм инде тыңлыйбыз. Сәлам. Хей, сәлам. Хәерле кичләр, сәләт, исәнмесез, Ислам. Сәлам. Без бүген кунакта дип дә әйтеп булмый, чөнки сәләт ул безнең өчен дә зур гаилә, шуңа күрә без сездә кунакта, сез бездә кунакта бүген һәм әйдәгез әле квартирнигыбызны Шикләү җырлары белән, безнең татар халык җырлары белән үзебезнең чыгышыбызны башлыйбыз һәм дә инде җырларны танысагыз, әлбәттә безнең белән җырлагыз, биегез, танымасагыз, ятлагыз. Менә шундый сүз. Афарин. Рәхәтләнеп тыңлыйбыз. Татар халык җыры Сандали. Ялыкмыни шәлмени, ялыкмыни шәлмени. Мен уртага чыккач кына бер җырыгыз жәлмени. Әннәги аягында сандали түгел пима, яшь күгелебене тыйма. Әннәги аягында сандали түгел пима, яшь күгелебене тыйма. Акла ситса
Татар халық жыры бірлеген. Айдалі Ринат. Зур рахмет, Ринат. Ринат біздің бүгін бүтін партияларны ойнай. Баян партиясын, контрабас партиясын, перкуссия партиясын, барысы да бір гитарада. Қазір яңғырашақ жыр, біздің жырыбыз кетме. Әлбетті, кетмек. Бір қойшанда, бір қоянда. Яқшы орын болса, қалай? Yakta kıyaş nurları Kurmek etip tıra Etken sözler koşup bulamı Eçin mina zinhar Sensiz otlarda yanma Korakında yüzer Döner yalğızlığa düzer mi Koytansın bey sizer
Sensiz otlarda yanmay Kara günde yüzer Döner yalnızlıkka düzerme Koytasın bit size Рәхмәт, Ринат. Һәм киләчәк җырыбыз ул әлбәттә тагын безнең яңа җырыбызның берсе. Ул Буран дигән җыр, Буран җыры. Русчасы инде колыбельная метели. Һәм аны җырлаганда без сезнең белән кышкы авылларга кайтабыз. Синдә булсаң иде янымда, сихри төшләремдә, әйтер идем сиңа гына, сиңа гына, сиңа гына, сиңа гына, сиңа гына. Çiçek төсле ак карлар, шул юрганга чумып йокыга китсәң дә тынычлан. Синдә булсаң иде янымда, сихри төшләремдә, әйтер идем
ағына сен ағына сен ағына Қазір біздің яратқан жырларымыздың бірісі «Уф, ерегім». Ансын енді біз регги жырларысымен жырлаймыз. Жетлі лампа бишелі қуық уаттылады жерге тышты шу. Жетлі лампа бишелі қуық уаттылады жерге тышты. Оф, ерегім су бирегіз иркем исіме тышты. Оф, ерегім су бирегіз иркем исіме тышты. Яңа үйім түрелеріне әлі бір қойдым тастым алшу. Яңа үйімнің түрелеріне әлі бір қойдым тастым ал. Оф, ерегім су бирегіз утқа буы ықтимал. Оф, ерегім су бирегіз утқа буы ықтимал. Ерте тұрып тышқа шықсам, фонтандардан су алам. Оф, ерегім сүндірегіз сені отлардай арнап. Урман бойларында ерген шапқыларыңа сағынарсың шу. Урман бойларында ерген шапқыларыңа сағынарсың. Уф, ерегім су бирегіз утқа буы ықтимал. Қазір енді біздің соңғы жырыбыз Айжаны. Жырла, жырла деп айтасыз. Сізге нендей жыр керек? Нендей жыр керек екенін әрбірісі өзіне өзі сайлайды. Жырла, жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек? Жырла, жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек? Сізге нендей жыр керек? Сіздің алда жырларға сандуғаш тілі керек. Ой жаны, сізге нендей жыр керек? Ufa qazan yollar
яша. Başınızga мұңлар düşse sizde bulursa jırşa. Oy canı sizde bulursa jırşa. Bizning yollar quyi ulan qarab o'targa kerak. Bizning yollar quyi ulan qarab o'targa kerak. Qarab o'targa kerak. Jir bilmagan jir siymagan bizning qozonda siyrak. Oy jonoy bizning qozonda siyrak. Siyrak. Rahmat. Зур рәхмәт дуслар, рәхмәт безне чакырганыгыз өчен, рәхмәт килгәнегез өчен. Безгә сезнең белән бик рәхәт булды. Исәмсез Ислам абый. Сәлам, афәрин, безгә дә мин рәхәтләнеп монда утырдым, тыңладым. Минемчә сәлкешләр, әйләманнар шулай ук рәхәтләнеп тыңлаганнар. Зарина апа Вилданова, Ринат Рисмиятов безнең белән бергә. Әйдәгез, алкышлар, лайклар, смайлыклар куйыгыз. Һәм инде рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Шуның итеп, Сәләт җыйны онлайн. Без бүген 12 сәгать онлайн, 12 сәгать эфирда, иртәнге 9-да без башладык. Зарядкадан һәм хәзер инде безнең кичке 9, безнең программабыз ахырына якынлаша. Әмма дә ләкин сәлкешләрнең әле шәмшекләре була. Аның алдыннан әйтәсе килә һәрберегезгә зур рәхмәт, һәрберегезгә, һәрбер лайк өчен, һәрбер комментарий өчен. Сезгә афәрин, сез супер, сез шәп. Һәм инде соңгы гына сорау, языгыз зихар өчен комментарийга менә бу көнне кем гомумән бармы андый сәлкеш, кем бүген иртән 9-да эфирны карый башлады менә һәм хәзер генә телефонын алып куя. Бармы андый сәлкешләр? Минемчә әлбәттә авыр инде 12 сәгать карарга. Әмма дә ләкин андыйлар булса языгыз һәм нәрсә сезгә нинди чара, нинди очрашу, нинди мастер-класс сезгә күбрәк ошады. Бәлкем сезгә фатирник күбрәк ошадымы? Бәлкем интеллектуаль турнир. Безгә андый фидбэк кирәк. Biz рәхәтләнеп укырбыз. Кемгә бу көннең, бу сәләт җыйнының өлеше, нинди өлеше күбрәк ошады, сез языгыз комментлар, без инде карарбыз, укырбыз. Безнең өчен шундый зур гына фидбэк булачак. Тагын бер кат рәхмәт. Сәләт, без бердәм, без көчле. Сәләткә без рәхмәтле. Без бүген көн дәвамында сезнең белән бергә булдык, сез безнең белән бергә булдыгыз. Сез афәрин, рәхмәт сезгә. Хәзер инде шәмшекләр һәм тыныч йокы, сәләт аланы.